Балаларга күз тимәсен өчен укыла торган дога. Аузу бикалиматиллахи таммати мин кулли шайтанин ва хамматин ва мин кулли айнин ламма. Һәр шайтаннан, зарарлы әйберләрдән, күз тидерә торган һәм начар күзләрдән Аллаһы Тәгаләнең камил сүзләренә сыйынам. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dostlar. Sabıylar usta xəzinəsinə rəhim etiniz. Birdə biz matur türlüdən türlü qul işləri yasayacağıq. Siz də bizə qoşulunuz. Qızlar, həlləriniz neçik sizlə? Mənə siz biləsizmi soң? Bütün dünyadağı, yer şarındağı müsəlmanlar Ramazan ayını kütüb alalar. Mənə qonaq kilgəndə siz nə işləyirsiniz? Neçə gözlərlənəbiz qonaq kilgəndə? Матур киімдер киеміз тағы. Ашалар. Үйіні бездейміз, дұрыс айтасың сен. Не істейміз? Орнықларын әзірлеп қоябыз. Жетерге тиеш әрбір қонаққа. Үстелде керек. Өзіміздің кішкені үстелгені болмайшақ, анда кіші сыймайшақ емес бүтін кішіде. Яқшы, дұрыс айтасыз сіз. Міне Рамазан айы келгенде де біз әзірленеміз. Үйлеріне жештірабыз, безейбіз. Менә үйлеріне безер үшін мен сізге менә шушы ай һәм йолдызларны ясарга тәкъдим итәм. Ясыйбызмы шундыйны? Матурмы? Бу ай һәм йолдызларны ясау өчен безгә кирәк була. Таяк, ялтыравыклы кагаз, менә мин алтын һәм көмеш төсендәге кагазлар. Фамиран, күрәсезме ул ничек ялтырап тора. Һәм ак кагазлар кирәк булачак, һәм kley һәм кайшылар кирәк булачак. Әйе, бу өлгеләрдә кирәк булачак. Мөмкин айны алтын төстә ясарга, йолдызларны көмеш төстә. Мөмкин айны көмеш төстә ясарга, менә монда көмеш кагаз бар. Көмеш төстә, йолдызларны алтын төстә ясарга ничек телисез? Мин айны алтын төскә, йолдызларны көмеш. Йолдызларны без менә монда кичкенә квадратлардан ясыйбыз, ярыймы? Менә алыгыз кайсы төс кирәк сезгә? Һәм өлге бирәм. Менә алыгыз, безгә 3 йолдыз кирәк булачак, алыгыз. Алтын, мәмун сиңа өлге, арткы ягына куябыз да йөртәбез. Чөнки көмеш ягына куйсак, карандаш күренергә мөмкин. Аннан соң кайшы алып кесеп алачакбыз. Нык итеп тотыгыз, яме урыныннан күчмәсен. Субханалла була. Булдымы? Кара әле, килеп чыктымы? Яхшы. Кайшы алабыз да кесәбез. Кайшы белән кискәндә безнең һәр кул үз эшен башкара. Бу кул кайшыны аша, яба, икенчесе кагазны кискән уңайга хәрәкәт иттерә. Бу баш мие ярымшарларының килешенеп эшләвен яхшырта. Шуңа күрә балагызның тагында зиһенлерәк, акыллырак булуын теләсәгез, бала кулына кайшы тоттырыгыз. Ләкин аны караусыз калдырмагыз. Йолдыз булган кеше айны кисә ала. Кем айны да кисеп битерде? Менә шушы тасмалардан тар гына тасма кисеп алабыз. Карагыз, нинди тасма килеп чыкты. Җип урынына без кагаз тасма кулланачакбыз. Менә шуларны йолдызның арткы ягына ябыштырып куябыз. Хәзер шушы таякка бу кагаз тасмаларны ябыштырырга кирәк. Алар төрлесе төрле узунлыкта булса, яхшырак булачак кызлар. Бүтүнесе бер узунлыкта түгел, берсе кыскарак, берсе узунрак булса, яхшырак булачак. Менә булай торып бөклибез, менә монда клей сылыйбыз, ябыштырып куябыз. Матур чыктымы? Әйе, бик матур чыкты. Игезне бизәрсең кайткач, яме? Сез дә безгә кушылыгыз, без шатлык таратабыз. Без мөселман балалары, Аллаһны яратабыз. Ла илаһа иллаллаһу, ла илаһа иллаллаһ.
ilahe illallah, la ilahe illallah. Qadrli bolalar, bu oy ham yulduzlardan turgan dekorni yasauны tag'in bir qabatlab o'tdik. Аны ясау үшін бізге керек болашақ тояқ. Мен аны ғади тояқны акрил бояулар белән буядым. Бізге керек болашақ ялтырауыклы қағазлар. Фоамиран, ул шундый замшы ижад кибетләрендә сатыла. Ғади ак қағаз, карандаш, клей, қойшы, жеп керек болашақ. Ой һәм йолдызларны ясар өчен мин илге ясадым. Гади катыргы кагаздан йолдыз һәм ай ясыйсыз да кисеп аласыз. Алар безгә кирәк булачак. Мин айны алтын төсендә ясарга телим. Илгене фоамиранга куям да сул ягына йөртәм. رقيها إذا ارتقيتي Һәм кисеп алам. Фоамиран бик йомшак, ул бик җайлы киселә. فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيتي فيا أزيان كل زين بك يزين كل وقت فراشة بكل فخر. Ayыбыз әзер. Хәзер йолдызларны кисәбез. Мин йолдызларның көмеш төстә булуын телим. Ялтырауыклы кагазның сул ягына куеп, арткы ягына куеп йөртәм. Өч йолдыз кирәк булачак. ستنجحين بجدارة ونقتدي بما صنعتي ترين عندك Һәм кисеп алам. فكوني ما رأيتي ستنجحين بجدارة ونقتدي بما صنعتي صناعة النجاح مهارة بها ارتقيتي. Ой һәм йолдызларыбыз әзер. Хәзер аларны таякка беркетергә кирәк. Балалар, сезгә җайлырак булсын өчен, ой һәм йолдызларны җипкә элмибез, кагаз белән ябыштырабыз. Гади ак кагазны тасма итеп кисәбез. سينتهي كما ردي. Ничә тасма кирәк була? 4 тасма кирәк була. Икегә бөкләйм кагазны, таякка эләм һәм ябыштырам. Шул кагазга йолдызларны ябыштырам. Хәзер айны, йолдызларны һәм айны төрле озынлыкта ясасагыз, матуррак килеп чыгачак. Декор әзер диярлек. Хәзер безгә аны стенага алып куярга кирәк. Аның өчен җеп бәйлибез. Рамазанга декорыбыз әзер. Кызлар, әфәрин булдырдыгыз. Карагыз әле нинди матур әйберләр килеп чыкты. Дуслар, сез дә игездә шундый матур ай һәм йолдызлар ясап карагыз.
Biz sizning bilan hali kelasi darslarda uchrashirmiz, boshqa qul ishlar yasarmiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.